Башкаланың Ноғай кунакханәсендә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нәҗип Нәккашның яңа китап альбомы тәкъдим ителде. Татарның матур язу сәнгатенә тугры жанрын беренче булып кертеп җибәргән шәхес белән очрашудан Ләлә Зәйнуллин репортажы. Ирак бабайлардан калган тамга, безнең тамга нәшер тамгабыз. Әткәймә килеп илешкән ул, нәшертер исән калганбыз. Бу тамганы әткәй ис алганда балта белән чапты нигезгә. Татарстан китап нәшрияты бастырып чыгарган китап альбомга рәссам Хататның узган гасырның 90-нчы елларыннан башлап иҗат ителгән әсәрләре тупланган. Җыелма исем белән Шамаил дип атадык, чөнки Шамаил сүзе безнең татар халкына җиңел аңлашыла. Ләкин монда төрле жанрдагы гарәби язу үрнәкләре керде. Иң беренче монда Тукайның шигырьләре белән Шамаилләр. Аннары безнең татар милләтенең зур шагыйрьләре Кулгалыйдан башлап Муса Җәлилгә кадәр булган шагыйрьләрнең әсәрләре белән Шамаилләр. Иң соңгы бүлектә инде тугралар. Нәҗип Нәккаш татар милләтенең горурлыгы, куанышы. Нәкъ менә ул каллиграфия сәнгатенең югала барган традицияларын иң беренчеләрдән булып тергезеп җибәрүче. Аның эшләре Шамаил, Тугра, шәҗәрәләрдә мәчет бизәлешләре, кабер ташларында, тарихи биналарда сурәтләнә. Безнең Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге диварларын Нәҗип әфәнденең сәнгать әсәрләре бизәп тора. Шулай ук безнең ел сайын үтә торган шәҗәрә конкурсы бар. Ул безнең жюри рәисе. Без Шамаил илләре. Чөнки без чынлап та шушы Шамаилләрнең бер генә нин укысак та, гыйбарәсен генә укысак та, без инде кошлар кебек очабыз һәм бездә шундый энергетика җыела. Карагыз бу хәрефләрне. Хәрефләр үзе теге әйтерсең җитәкләшеп, хәрефләр кеше кебек бии шәһәр буйлап изеп йөриләр, авылларга баралар, суларга чумалар, ләкин алар үлемсез. Нәҗип Нәккаш ул бик шундый тынгысыз көн-төн эшли торган шәхес. Һәм шуңа күрә аңа менә шундый авыр хезмәт җиңел генә бирелгәндер дә бәлкем. Алга таба хезмәтләрен шәһәр урамнарында яңа төзелеп килүче Галиәскәр Камал театры бинасында да кулланырга уйлыйлар. Безнең менә шәһәр буйлап, Татарстан буйлап күп кенә эшне башкара парклар буенча һәм гомумән урамнар буенча шәһәр үсеше институты һәм аларга да аерым семинар рәвешендә менә бу китап презентациясын ясасак, бу шәһәребезгә бер зур файда булыр дип уйлыйм. Нәҗип Нәккашның белеме, туплаган тәҗрибәсе бихисап бай. Ул Бакый Урманчы укучысы да. Бакый Урманчының шәкерте дип тә әйтергә мөмкин. Ләкин Бакый Урманчы инде ул әлбәттә бу Шамаиллар түгел, каллиграфия сәнгатенең нигезләрен салса да, аның төп юнәлеше менә ул менә 90-нчы еллар башында 89-90-нчы елларда үзгәртеп кыручылардан шушы гарәп каллиграфиясын нигезендә язылган Шамаилларга тугрыларга кирип китте. Нәҗип менә бу каллиграфия сәнгатенә ул әҗерлекле булып, әҗерлекле хәлдә шушының нигезен булдыручы буларак килеп керде. Борынгы әдәбият белгече буларак Нәҗип Нәккаш үз иҗатында татар шагыйрьләренең шигъри юлларын пәйгамбәрләр хәдисләре белән авыздаш итеп халыкка җиткерә. Шушы Шамаил китабы ул инде Нәҗип абыйның дистәләгән еллар нәрсә белән шөгыльләнгәнен безгә күрсәтә, аның иҗат җимешләренең этабын үзенә күрә күрсәтә. Монда инде төрледән-төрле жанрлар күрәбез. Нәҗип Нәккашның әлеге китабы безгә онытылган матурлыкны табарга, рухи дөньяның ихлас гүзәллегенә юл ача. Ләлә Зәйнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.